Assalamu alaikum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Barşağızını şu motor yakşanbı günleri bilen tebrikli Danir Hazret. Biz barabız Başkırtıstan Respublikasının baş qalası Ufağa Enver dostumuz Nurgaliyev'nin tuğan gününe. Bugün yine Tayland'dan koytup düştüm. Әлігін буквально 6 saat элек генә Таиландтан осып килеп, мына сразу Әнвәр агайдың концертына осып килдек. Оренбур өлкәсеннән килдек менә Әнвәр абыйның туган көненә хөрмәтләп үзен бик зур котларга хатыным белән иптәшләрем белән бергә Оренбурда булганда концертында бик ошаган үзенә әйтеп кайтып киттек, киләбез дип. 2 ай алдан билетләрне алган идек, җыендык. И bir 5-6 saat yo'lga ketdi endi kelirgan. Bek hurmatlab o'zin tugan kuni bilan zo'r shodliklar o'zine sog'lik, salomatlik tilab, butun chin ko'ngildan ne bor tilakni tilab bo'lar, barisini tiladik o'zine. İsenmisiz qadrli tamaşaçılarыбыз, biz sizni respublikabızda tevlik eylenesine işlevşi birinci Jirmong teлеканалы aşa qaynar selamlıyız. Tuğan tilinin 5 milyonga yakın tamaşaçısı var. Hem alar arasında siz de var. Hem biz buna bik de şadbız. Siz unikal, üzünçelikli tamaşaçı. Çünkü siz Jirmong yaratasız. Siz konsertlarga yürüysüz. Tuğan Tel telekanalını qaraysiz. Яңа jırlar öğrenəsiz. Tatar hem Başkırt estradasındağı yanılıklar bilen kızıksınasız. Hem bizning Yıldızlar Vakıtı isimli яңа proyektimiz nıq sizning için. Hayırlı saatda topşırığımızı başlayız. Biz bugün sport sarayında, bizde юбилей. Bugünkü günü estradabızны eydep barışı, yaş hem мұңлы jırşыбыз, özübizning şın tatar yigiti, көркем гаилә башлыгы, яхшы достыбыз Әнвәр Нургалиевның туган көне. Аны котларга бик күп җырчыларыбыз, күренекле йолдызларыбыз һәм 5000 тамашачы килгән. Татар эстрадасында беренчеләрдән булып, баш калабызның спорт сарайында, хоккей майданындагы бызларны эретеп, бик кайнар тамаша әзерләгән ул. Җаваплы концертка әзерлек һәм аның ничек үтүе турында хәбәрләр, юбиляр җырчыбызның тормышыннан кызыклы хәл вакыйгалар, әңгәмәләр, кайнар котлаулар барысы да безнең тапшыруда һәм барысы да тик сезнең өчен. Галәмәт шу кадәрле күңелле, дулкынландыргыч, искиткеч күңелдә әллә нинди шундый йөгереп тора уйлар, шатлыклы матур уйлар Әнвәрне кайнар тәбриклимен бәйрәме белән. Көтеп алган бәйрәме бу аның үзенең әле юбилей дисәң зур дин юбилей түгел, әмма бу аның җыр бәйрәме. Бу аның шундый күләмдә инештән елгага, елгадан диңгезгә кушылган бәйрәме. Котлыйм. Бөтен халык арасыннан иң ныгы дип әйтәсем килә. Сөенәмен. Бик күп еллык хезмәттәшлек өчен зур кишеремен кичерәмен Әнвәр. Һәм инде менә бирегә килгәндә генә уйлап өлгергән шигъри юлларны җиткерәмен. Бу агымга горур китеп бардың. Агым үзе сиңа каршы килде. Әнвәрнең шундый булачагын Зифа апасы күптән моны белде. Шартлат әйдә, җырлат дөньяларны, моңлат күңелләрне, Әнвәр, минем җанда синең
Тавыш өчен минем күңелем әллә күпме әле моң түгәр. Бергә җырларга артабанда яңа үсешләр, яңа дәрәҗәләр, әлегечә булган биеклекне сакларга көч, саулык телим. Афарин! Бәйрәм белән Әнвәр. Әнвәр абый Нургалиевны без инде бала чактан тыңлап үстем дисәм дә була. Чөнки менә училищега укырга кергәндә әле алар киләләр иде ихлас төркеме белән безгә концертлар белән. Без инде шунда кача-поса гына әкрен генә концерт залларына кереп, менә шушы аларның матур концертларын карыйдык. Шуннан да бик матур була иде концертлары. Чөнки анда халык җырлары да, анда эстрада, ретро җырлар да алар барсында бик матур итеп башкаралар иде. Шуннан Әнвәр Нургалиевны беләм шуннан бирле. Һәм инде берничә күпмедер вакыт үткәннән соң ул ихлас төркеме таралды һәм мин дөресен әйткәндә Әнвәр Нургалиевның иҗаты белән теге бик таныш булмый башладым дип әйтим мен инде. Теге югалтып тордым инде мин аны. Мин Казанга киттем, ул инде әлбәттә Уфада иҗат итте һәм Казанга инде ул танылып Әнвәр Нургалиев дигән яңадан инде бер яңа сулыш белән бит инде тамашачыга чыкты һәм тамашачыны яратып кабул итте. Бөтен җирдә дә көтеп торалар, билетларын алып бетерәләр бөтен шәһәрдә, район үзәкләрендә. Һәм мин дә кызыксынып инде мәйтәм ничегрәк микән хәзер аның концертлары, хәзер бит инде үзе аерым концертлар бирә дип хатыным белән икәү бардык Казандагы аның концертына һәм инде утырдык та менә шунда мин аңладым Әнвәрнең аның хәзерге популярлыгы аның гадилегендә. Ул тамашачылар белән гади генә итеп сөйләшеп, үзенең матур җырлары белән, үзенең матур тавышы белән бернинди артык кылануларсыз концертны башкарып чыга һәм тамашачылар аны шуның өчен ярата да. Ул үзе гади, үзе кешелекле булганга күрәдер дип уйлыйм. Һәм ул концерт мин аны теге русчалап әйткәнем добрый концерт дип. Добрый. Ул анда артыгын улисы да юк, анда ничектер ял итеп, күңел ачып, тынычланып, ничектер өйгә кайтып кирдек һәм хатын белән шундый бер уртак фикергә килдек. Менә Да, бик шундый мощная энергетика. Мин яратам шундый тулы залларны. Мин яратам халыкны сизеп, тоеп үткәрелә торган чараларны. Бу чынлап та шундый чараларның берсе. Монда бөтен Әнвәрне котларга дип килгән. Монда күпме артист килгән һәм менә шушы энергетика тамашачыларның шушы бәйрәм тәрәкилләр күренеп тора, сизелеп тора һәм бу рәхәт, бу чынлап та рәхәт. Бу ниндер драйв, энергетика менә бу. Мы работаем с Анваром Нургалиевым более 15 лет по Российской Федерации, по Республике Башкортостан, по Республике Татарстан. Билеты, как уже сказали, практически закончились. Наверное, является залогом то, что билеты закончились, это популярность артиста. На данный момент я считаю, что это самый популярный артист по всей России, и рекламы как таковой мы не нуждались. За сколько были проданы билеты? За месяц, за 2 месяца? Как выставилась афиша? За месяц уже были закончены билеты, и нам пришлось передвинуть сцену на середину, чтобы добавить дополнительные билеты. Я очень рад. И Анвару я хочу, пользуясь случаем,
выразить слова благодарности. Он не только артист, вот как сказали, он, да, сердцем поет это, да, он еще занимается благотворительностью, он вообще молодец. Не как вот наши некоторые артисты, только на кассу, только за прибыль работать. Когда бы не обратился бы ему, он всегда готов поддержать любые проекты, даже не спрося, какая выгода ему. Я имею в виду вот благотворительные концерты. Это большой плюс, большое уважение. И дай Бог ему дальнейших процветаний. Я вот при всех говорю, я горжусь им. Недавно общались с одним Абзыем, не хочу его называть. Он попал в ДТП, кое-как остался жив. И мне говорит, я вот, слушая песни Анвара, выкарабкался из этой сложной ситуации. И у меня появилось желание сильное жить, бороться за свою жизнь. Так что, Анвар, твои песни не только они душевные, так и они дают импульс людям жить, творить. Как говорят, песня окрыляет. Әлігіне, бұна біздің пресс-конференция болып өтті. Конференция бик матур өтті. Журналистлар жиылған. Бик көп сұраулар болды. Рахмет бізді шақырғаныңыз үшін. Һәм дә бұна біздің дә 5-6 сұрауға жауап берсәгез, әмір біз бик шат болар едік. 45 деген үрге дусларым белән бергә дип атала бұл концерт программы. Дәүргә килеп җиттем, дусларым белән бергә. Үзем генә түгел. Дуслар, туганнар, шуңа күрә мин шулай дип әйттем. Спорт сарайында концерт оештыру уе ничек тулды? Без не уйладык спорт сарайында куярга концертны, чөнки юбилейда куйгач, анда бик күп ниләр, урыннар җитмей башлады. Шунда куйгач та 1-2 көндә үк шуны билетлар тарала башлагач, без инде уйладык, все-таки юбилейный концерт 45. Шуңа күрә без күчәргә булдык. Без уйларга аренаны алырга, Уфа аренаны. Ну, аның аренда хаклары бер икесендә дә. Шуңа күрә без алырга булдык дворец спортына. Анда әзрәк звукны тотырга җиңелрәк була дип шулардан. 6 меңлек зал җыю һәм шунда концерт үткәрү ул бик искиткеч зур җаваплылык. Ниндидер курку хисе булмадымы? Шынапта 5-6 мең кешене җыюы, ул бик җавабы аның бик зур. Әмма ләкин куркырга минем инде курка торган яшем үтте. Дулкынлану бар, курку юк аның, чөнки ул минем эш, мин шунарга хыялландым. Шу хыялыма мин инде ирешеп киләм. Ирештем дисәм дә була. Шуңа күрә дулкынлану бар, курку юк. Киләсе юбилей концертыңны нәкъ шушы форматта үткәрер идеңме? Киләсе юбилей бәлки икенче форматта булыр инде, гел кабатлану булмас. Мин инде более яхшырак булыр дип ышанам Аллага. Онысын Алла белә инде. Алдагысын беребез дә белмәйбез. Хәлләр Аллага шөкер, әле эмоциядан ойнап бет алмыйм, чөнки стадионда чыгыш ясап кына кирдем дә, сез мине эләктереп талдыгыз. Публика менә дигән туган көн гөрли, бушыннан да истә кала торган бер юбилей булырдыр дип саныйбыз, чөнки мондагы атмосфера, монда сөйләп бетергесез, монда килмәгән кешеләр 40 ел яшаклардыр дигән уй белән кайтып китәм мин, чөнки әле мин үзем дә мондый татар концертларында мондый әйберне беренче тапкыр күрәм. Бик җылы кабул иттеләр, бик рәхәт, бик көчле оештырганнар, бик балатсый. Әнвәр абыны юбилей белән котлыйбыз. Анарга саулык, сәламәтлек, иң изге, иң матур теләкләребезне җиткерәбез. Иң тырыш артистларның берседер ул, чөнки булай эшләр өчен тырышлык кирәк. Шуңа күрә иҗади уңышлар, гаиләсендә сәламәтлек, күңел тынычлыгы, балаларның рәхәтен күреп, шатланып, куанып, сөенеп яшәсез насыйп булсын. Һәм инде тамашачыларыбызны Татарстан, Башкортстан халкын матур җырларга күмсен. Көнегез ничек башлана? Уң аяктан торасызмы, сул аяктан торасызмы? Тәү башта Аллага шөкер дип уянам. Ике аягым белән идәнгә басам да, киерелеп, Аллага шөкер, исән сау бу төнне чыктым дип мин рәхмәтемне әйтәм Ходаема. Шуннан инде бисмилла әйтеп эшләремне башлыйм. Миңа 5 сәгать йокларга җитә. Гомумән адәм баласына хәл җыеп чыгар өчен 6 сәгать җитә. Бу аның тәгәрне шулай диләр инде галимнәр. Ә булай торышын мин озак йоклый алмыйм. Мин
3-тә ятсам да 8-дә торам, 4-тә ятсам да 8-дә торам. Китап, гәзит, журнал укырга яратасызмы? Мин тарихи журналлар укырга яратам, тарих турында язылган. Мен документаль ниләр яратам мин укырга. Теге художественный әсәрләр түгел, менә шундый хроника мәбрән инде, шундый мин яратам. Телевизор карарга яратасызмы? Һәм инде новостной передачаларны карыйм. Мин әзрәк политика белән бик шуны шөгыльләнәм дия алмыйм. Политиканы бик яратам инде. Чөнки мин үзем бик патриотмын. Шуңа күрә шуннан яхшы концерт булса, яхшы концерт карыйм. Хәзер дөнья бик шундый авыр. Тегендә сугыш, монда сугыш, дөньяларыбыз тыныч булсын иде. Без инде без бит үзебезгә күрәсен күрдек. Әле минем дәврдә генә күпме патшалар алышынды. Бер илдән икенче илгә күчтек. Менә балаларыбызның киләчәге яхшы булсын иде. Күрәчәкләре булмасын иде балаларыбызның. Мин шуңа бик борчылам. Мин ышанам, Ходай Тәгалә безне калдырмас. Дөньяларыбыз тыныч, имин булыр дип әйтәсем килә, без ышанам. Балаларыбыз бездән дә яхшырак яшәрләр дим. Ишуда яхшырак дөньяда дөреслектә, изгелектә яшәрләр дип ышанасым килә. Яшьлектәге кушаматыгызны хәтерлисезме? Мин истә калган Нурик дигән армияда татарин идем. Башкортстанның атказанган артисты Әнвәр Нургалиев 1974 елның 28 гыйнварында Башкортстанның Әлшәй районы Әүрис Тамак авылында дөньяга килә. Сәнгать училищесын, сәнгать институтын һәм авыл хуҗалыгы техникумында тәмамлый. Яшь кына җырчыны әтисе: "Әллә кайларда укыдың, улым? Авыл хуҗалыгы институтына укырга кереп, колхоз рәисе булсаң, күптән кеше булыр идең" дип тә тәнкыйтьли. Әти-әниемне уңышларым белән сөендерә алуым, кеше булуым минем өчен бик мөһим ди Әнвәр Мәрвәр улы. Әнвәр Нургалиев тормыш иптәше Ирина Рәзиф кызы белән бер ул һәм бер кыз үстерәләр. Рафаэль Башкорт дәүләт университетының хокук факультетында белем ала. Спорт белән шөгыльләнә, кушма кара-каршы көрәш ярышларында катнаша. Элина 7нче сыйныфта укый, биергә ярата. Әнвәр, без синең белән Өфе дәүләт сәнгать училищесында укыдык. Стипендия әз бит инде җитми, барыбыз да кайлар эшлидерик, эшнең ояты юк. Һәм ятакта яшәгәндә син һәр вакыт балта остасы булып эшлидерең. Кемнең урындыгы ватылган, анда кемнең ишеге тик сиңа баралар иде. Ә менә өеңдә балтаны кулыңа аласыңмы? Яшь чагымда мин шөгыльләнгәнем шул плотник булып, балта остасы буларак, мебельләр ясыйдырым бит инде. Аны сатайм да әле студент вакытта. Иң беренчесе мин аны саттым әбиемләргә. Икенчесен саттым мин агаларга, шуннан тагын 1-2 кешегә саттым, шулай яшәргә тырышайк. Бүгенге көндә инде минем вакытым бик аның белән шөгыльләнергә. Йортымда Алла бирсә берәр качан минем булачак мастерской. Шулай мин инде олыгайганрак көннәремне агач белән шөгыльләнерим, Алла бирсә. Агач исә миңа бик тә хуш килә, яратам агач. Яраткан шөгылегез? Шөгыльләргә килгәндә, мин инде һәрбер кешенең үз шөгыльләре. Менә соңгы вакыт мин шөгыльләнә башладым. Борынгы әйберләр җыярга. Ул менә 1 ел тирәсе Алла бирсә. Әле минем коллекциям бик бәләкәй, ул бик зур да түгел. Шуңа инде Алла бирсә, минем бар хыялым менә үземнең йортымда бәләкәй генә үзебез туган йортны төзергә Алла бирсә. Үзебез яшәгән, шундыйрак формада агачы, сәкеләр белән, паласлар белән Алла бирсә. Шундый хыялларым торам, шул инде минем хоббием. Әмма сезнең өйегез ул нинди булырга тиеш? Мин үземнең йортымны төзим. Йорт булырга тиеш, ул инде ягымлы йорт булырга тиеш. Инде әле инде кыйммәтле әйберләр түгел ул, яхшы стеналар да түгел, мебель да түгел, кафель да түгел. Иң мөһиме ул үй минем булырга тиеш, тыныч, анда кайтасы килеп торырга тиеш. Һәрбер бүлмәсен гай шулай. Ничек димәгән, уют булырга тиеш, урысча әйткәндә. Менә шундый йорттым минем мечта. Ул ялт итеп ак, күбрәк ак төстә булырга тиеш Алла бирсә. Кадерле, хөрмәтле дустым, братым Әнвәр. Мин сине чын күңелдән шушы матур юбилең белән тәбрик итәсем килә. Менә каршыңда гел
үзең кебек яхшы кешеләр генә очрап торсын иде. Шундый матур гаиләң, шундый матур балаларың, мин шиксез шатмын алар белән дә таныш булуыма, синең белән аралашып яшәвемә. Иҗатыңны яратам, үзеңне яратам, хатыныңны яратам. Айши шибәр мужик инде. Шилкынчык, бәхетле бул. Бәхетле бул, бар да тормышыңда син уйлаганнан күпкә яхшырак килеп чыксын. Гастрольдән кайтканда Ирина, синең тормыш иптәшең, нинди сүз белән сине каршы ала һәм нинди сүз белән узата? Гомумән, артист хатыны булуы җиңелме? Син ничек уйлыйсың? Ирина инде мин бит инде кайтам күбрәк, 3-тә, 4-тә, иртәгә 5-тә дә. Ул инде сүзләрен әйтеп тормый дисәң дә була, ул инде сикрәк шагыма. Шул 1-5 минут тирәсе синең асылынып тора минем муенымда. Шул узатканда инде хәерле юллар теләп калайын дисәң сайрып кайтың ди. Артист хатыны булу авыр микән дигәннән инде анысын һәрбер һөнәрнең үз авырлыгы бар. Мин әйтә алмыйм. Бәлки авыр яклары да бардыр, чөнки илә мин сирәк уңайлы яклары да бардыр. Артист хатыны бәлки түзем булырга кирәк һәм акыллы булырга кирәк. Минем Иринам менә шундыйларның берсе. Түзем дә, акыллы да. Бәйрәм концертында катнашкан җырчыларыбыз Әнвәр Нургалиевның тормыш иптәше әзерләгән аш-судан авыз итте. Ирина Разиф кызы шәхси эшкуар, аның үз эше бар. Камыр ашлары пешерәбез, әзер ризыкларны матур итеп бизәп табынга чыгарга яратам диде ул. Бездә кунак бар. Таныш булыгыз. Ирина Нургалиева. Бик акыллы, шибәр кызыбыз, җыр-моңга сәләтле, кул эшләренә оста, тегәргә ярата, тартмалар ясый. Төрле бизәң эшләр дә эшли. Сәлам, Ирина. Сәлам. Сәлам. Әшин моны бу тегү машинасын каян алдың? Миңа әтием бүләк итте. Кызлары Ирина Туган тел телеканалының йолдызлы балачак тапшыруында катнашты. Бар дөньясы белән иҗат кешесе ул. Бал биюләре белән шөгыльләнә. Әтисенең юбилей концертында да чыгыш ясады. Әтием, мин сине туган көнең белән котлыйм. Я тебе желаю, чтобы ты оставался таким же самым лучшим, самым хорошим, самым добрым, ну и строгим в некоторых местах отцом, чтобы ты процветал еще выше и выше, и чтобы у тебя всегда были полные залы на концертах. Мин сине бик яратам, туган көнең белән. Бuna яшь җырчы Әнвәр һәм бүгенге популяр Әнвәр Нургалиев аерыламы? Бүгенге Әнвәр аермасының бик зур, чөнки һәрбер яшьнең үз тойгысы. Мәхәббәт турында 25 яшьтә җырлап, 45 яшьтә ике тойганда. 45 яшьтә ир-атның иң җитлеккән вакыты. Һәрбер сүз, һәрбер сулыш ул инде уйланып алынырга тиеш, ул тоянырга тиеш. Шуңа күрә бүгенге көндә минем ценностьлар дим микән, икенче тормышка караш, гаиләгә караш, тамашачыма караш, ул гомумән икенче минем бу яшьтә. Бүген инде бәлки җитлеккән Әнвәрдер бу. Яшь Әнвәргә һәм әлегә Әнвәргә бер 4 куярым. Мен бик тә электән беләм. Ничәнче еллардан башлап? Ул инде 2008 елларда мин моң студиямда яшәгәндә Әнвәр шулай килеп йөрүне ихлас ул вакытта ихлас театры бар иде. Һәм ихлас төркемендә булган һәм ул вакытта миңа әйтә торганым. Ну, үземнең фикеремдә әйтә торганым. Мәйтәм Әнвәргә, давай что-нибудь помоднее, давай что-нибудь помощнее, типа әйтә торганым. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, безнең белән Татарстанның от казанган артисты Фирдус Темаев. Бүген инде чынында карап торам. Уфа уртасында гырлап концерт бара.
Тамашачыны үзегез беләсез, бер шырпы сыярлыкта урын калмаган. Бүген инде Әнвәрне иҗатын гомумән яратып килүче тамашачы утыра. Һәм Уфадан гына түгел, гомумән чит шәһәрләрдән, районнардан, авыллардан килгән тамашачылар да бик күп, кунаклар бик күп. Анвар туганым, юбилейң белән, туган көнең белән котлыйм үзеңне. Иҗади уңышлар, безгә синең белән күбрәк иҗади уртак җимешләр телим. Гаилә бәхете, тазалык. Молодец, молодец. Котлыйм, рәхмәт. Без инде күбрәк артистларны кеше буларак башта иң беренче чиратта күрәбез, бер-бер белән аралашабыз. Аннары инде иҗатына килгәндә инде әлбәттә иҗаты бик ошый, иҗаты. Аңа киләчәктә дә уңышлар телим. Гаилә бәхете, гаилә тынычлыгы. Чын күңелдән туган көн белән котлыйсым килә. Һәм киләчәктә дә шулай зур дәрәҗәләргә ирешергә язсам. Әнвәр Нургалиев белән дуэт җырлар идегезме? Әлбәттә җырлар идем. Миңа аның тембры бик якын, бик оригиналь һәм аерылып тора. Бүтән җырлардан, бүтән кешедән аерылып тора, тембрын яратам. Әлбәттә, киләчәктә бәлки булыр да. Төннәмин шулай шаярта минде, ләкин берни дә барып чыкмады. Яшемде яңгыр, планны буктады. Ике арага балалар ята. Яшемдән куркып чыкканнар монда. Пришли в концерт с папой, являемся поклонниками таланта Анвара Нургалиева. Анвар Нургалиевка уңышлар телибез. Бүген Әнвәрнең юбилее, без Әнвәрне бүген котлыйбыз, юбилее белән сезгә озын гомер, шатлыклы гомер, тазалык, удачи, благополучия, успехов желаем. Мы вас любим. Спасибо. Чын күңелдән Әнвәрне шул матур юбилее белән котлыйбыз. Концертына гел сагынып киләбез. Олдан билетлар алып куеп, алдагы иҗатында да уңышлар телибез. Моннан инде зур биеклеккә менде, шундый дворецлар җыя. Тагын Москвада Олимпийскийны җырлык концертлар бирер дип уйлыйбыз. Көндә уңышлар телибез, иҗади уңышлар телибез. Һәм бөтен гаилә исеменнән, дусларыбыз исеменнән тәбриклибез шушы матур бәйрәме белән. Әнвәрсеңә улым озын гомерләр, бәхет, тауфик, гаилә бәхетләре, исәнлек, саулыклар, һәр вакыт шулай синең концертларың гөрләп үтсен, Алла бирсә. Әнвәр Нургалиев белән без бик күптәннән таныш. 1991 елны мин шушы спорт сарайына концертлар белән килдем. Шунда концертымда таныштым. Яшь кенә бер егет белән, бу Әнвәр Нургалиев иде. Яңа гына музыка училищесына укырга кергән студент. Менә гомер үткән 28 ел гомер үткән. Инде ул җитешкән, халык ярата торган артист үзенең гомер бәйрәменә, туган көненә мине кунак итеп чакырды. Бүген без инде Уфаның төп спорт сарайында аның туган көнендә чыгыш ясыйбыз. Шуны әйтергә кирәк, талантлы егет. Инде бөтен илебездә, Татарстанда, Башкортстанда гына түгел, бөтен илебез буйлап ул үзенең программасы белән концертлар куеп йөри. Бик уңышлы, халык ярата. Бирәк тә яшьләр аның концертына җыела. Әнвәр Нургалиевты 45 яше менән котлайбыз. Бөтен дуслары исеменнән без моны целый компания килгәнбез монда.
Әнвәр Нургалиевты без бик яхшы беләбез, без гаилә дуслары, шуга уга ныклы хаулык, иҗади уңыштар һәм безне яңа хиттар белән куандырып торган. Сәнлек саулык шулай итеп, һәр вакытта тамашаны шулай итеп күңелләтеп, матур итеп йырласын, исән сау булсын. Анварчик, дорогой, с днем рождения! Желаю здоровья, семейного счастья, чтобы все в жизни было так, как ты задумал. Дорогой Анвар, мы поздравляем тебя с днем рождения, с юбилеем. Всегда с огромной радостью посещаем все твои концерты, стараемся, в всяком случае. Гордимся тобой, потому что ты наш земляк с нашей родной Башкирии и входишь в штаб лидеры татарской башкирской эстрады. Много гастролируешь, вкладываешь в развитие нашего родного края. Спасибо тебе большое. Всегда с удовольствием бываем на твоем празднике. Анвар, с днем рождения! Анвар, туган günün белән котлыйбыз! Дәртле җылыбызны гына җырлашып бергәләшеп сөйләп. Зорына юбилей, 45 яш, инде ул матур юбилей. Шуңа карамастан ул әле бик шундай яхшы формада, ничектер яңа җырлый башлаган кебек кенә дә күз алдына килә ул, ничектер ныклап моны җиңсезганып эшли башлаган чагы кебек хәтта күренә. Шуңа күрә Алла бирсә, әле ул җырлар, һәм аның җырларының да гомере озын булыр дип өметләнәбез. Берләштерә, бер-беребезгә булган хөрмәт берләштерә. Әнварның бик яхшы матур сыйфаты бар, ул улыны олы итә белә, кичене кече итә белә. Һәм ул һәрвакыт ничектер иҗат кешеләр арасында абый, апа юк та кебек, юк, ул һәрвакыт Айдар абый ди, хөрмәт белән ничектер карый белә. Шуннан нәрсә берләштерә? Туган яклар берләштерә, Әлшәй, Миякә. Безнең Миякә районы кайчандыр Әлшәй районы булган. Шуннан нәрсә берләштерә? Уртак дуслар берләштерә. Безнең бик күп уртак дусларыбыз бар. Һәм иҗатка булган караш берләштерә. Һәм мин уйлыйм, хәтта ниндидер тырышлык берләштерә, чөнки карап торам да, теге мин сәхнәдә дә әле әйттем. Безнең халыкта, татар башкорт халкында шундый мәкаль бар. Тырышкан ташка кадак кагар. Шулай бит. Менә Әнвәр шундыйлардан. Ничә еллар тырышып, тырмашып, менә шулай үз юлын, үз җырын, үз биеклеген барлыкка китергән җегет ул. Һәм бәлки тамашачыларга булган караш тәберләштерә дип уйлыйм, чөнки күреп торам, аның эшләгән эшләре бары бер юнәлтелгән, яраткан, хөрмәт иткән тамашачысына. Шулай булырга тиеш тә, иҗат кешесе шундый булырга тиеш дип уйлыйм. Минем бер дустым 45 яшькә, дөресен әйтәм, кайдан икән, Астрахан өлкәсеннән минем бер бик якын дустым килмәде 45 яшемә. Ул әйтте: "Айдар, мин монда юбилейга килмим, чөнки 45 яшь ул, хатын-кыз юбилей дип килмәде." 50 яшькә генә килде. Бу очракта минем бер Мәскәүдәге бер дустым бар, бер Мәхмүт абый бар. Ул әйтә: "Бер җыр бар бит. Юбилейга, әгәр дә юбилейга туган көнгә бүләгең булмаса, ул әйтә, килеп кер дә ишек ачылу белән: "Үзем бүләк, үзем генә бүләк" дип җырлап җибәрдегән була. Үзем бүләк Әнвәр, үзем. Яшьлек урамдары, тулы хыялдары, без шатлыкка туймас итәрдәр. Өфе юкәлләре безнең хакта әле, япрак яра өйләрдәр. Өфе юкәлләре безнең хакта әле, япрак яра
Yügen attar Yıldar argımaktar Gümüş tüzgün altın yügen der Üfü yükelleri Bizim gattali Seske atatan Heyler der Üfü yükelleri Bizim gattali Seske atatan Heyler der Ömer iki kilmey Ottar iki ünmey Bizmin yanıp tik bir hüngen der Üfü yükelleri Unutmaz dareli Yaprak koya koya Heyler der Üfü yükelleri Tarele yaprak koya koya heyler der Hürmetli тамашачыларыбыз, Әнвәр Нургалиевның Үфі юкәләре дигән җырына Instagram һәм ВКонтакте шелтәрендә прямой эфир группасына кереп, тавышларыгызны бирергә онытмагыз. Ә инде сезнең тавышларыгыз ярдәмендә бу җыр беренчеләрдән булса, Әнвәр Нургалиевны декабрь аенда үтәчәк ел җыры концертында кунакка көтәбез. Бүгінгі күнде Әнвәрні зор матур яшік юбилей белән құтлысы келә. Шулай ук хакимият башлыгы Өлфәт Мансурулы Мустафинсы менән тәбрик сүзләрен җиткерәм. Һәрбер иҗат кешесенә генә хас булган тамашачы бит инде. Аның иҗатын хөрмәт итеп килгән менә бу сарае туп-тулы, бик матур, бик күңелле, барсын да шатландырып, куандырып, матур җырларын башкарып, узун гомерле булсын, җырлары да, үзе дә шундый теләкләрдә. Концерт бик ошады. Сез беренче тапкыр аның концертында? Концертларында булганым бар. Әле яшь кенә чагында концертларын әле башлап килгән, иҗат юлын башлап киләдер әле, яшь әле. Бүген дә яшь инде. Концертларында булганым бар. Аның бик матур башкарган җырларын кабул итеп тыңларга яратабыз. Гаиләбез белән дә, үзем дә менә бүген гаиләбез белән аның концертындабыз. Шуның өчен зур рәхмәтемне белдерәбез, чакырганы өчен, шушы концертта катнашганыбыз өчен, күңелләребезне күтәреп, халык белән аралашып, матур итеп кичне үткәргәннәр өчен. Буны мәсәлән, нинди җырын яратасыз? Мен үзем Миякар районында туып үскән егетмен, шуның өчен мен күп. Нинди авылда? Мен Җилдәр авылыннан. Шуның өчен күп еллар элек бары шундый бик матур юла турслетлар үткәрәләр һәм турслетта беренче мәртәбә без беренче урынны алган чагыбызда шушы дин буйлары сары чәчкәсен җырлаган, шуннан бері шу сары чәчкә дин буйлы без үзебез дин буеннан үткән егетләр бит. Шуның өчен безнең өчен бик якын. Калган җырларда бик матур. Иҗат кешесе өчен һәрбер үрләрне алган сайын менә бүгенге көндә әйткәнчә, менә бу бәләкәрәк бу сарай бит инде. Мин аңа сәхнәдән дә теләкләремне теләдем. Тагыра зуррак Уфа аренасындагы бузларны эритеп, кешеләрнең күңелен эритеп, матур җырларын башкарып, тагын зур матур улырак юбилейларны үткәргә насыйп булсын. Безгә дә шунда барып концертларына катнашырга туры килер дип уйлыйбыз. Зур рәхмәт. Беренчедән мен тагын да теләп киткем килә иҗади уңышлар Әнвәр агайга. Һәм инде гел шулай дип матур. Менә сен әйткәндәй, ул пример. Ошондый яшькә җитеп, ошондый яшькә җитеп, ошондый матур булып калырга, гел дә моңлы булып калырга, һәм дә настоящий ир егет булып калырга, һәм дә гел дә моңлы йырлар
йырлап калырга миңа теләп китим килә һәм мин бик шатмын. Минең арала шундый бик горурланып достар булганнар. Ну, Әнвәр туган, Әнвәр якташым, Әнвәр коллегам. Молодец, молодец. Рахмат сиңа әйтәм бит, мин сәхнәдән дә әйттем, шушы спорт сарайын барыбызны да берләштергәнең өчен, тамашачылар белән безне истәлекләргә алып кайтканың өчен. Мин бит монда ничә еллар шушы спорт сарайына, бу сарайына хоккейлар карарга йөргән кеше. Шул вакытлар хәтергә төште. Мен тырышлыгың өчен рәхмәт. Теге иҗади кеше булганың өчен рәхмәт. Эзләнгәнең өчен рәхмәт. Үзеңне, үз юлыңны, үз җырыңны эзләгәнең өчен һәм таба белгәнең өчен рәхмәт. Шуңа күрә алда әле бик күп юллар булсын. Бик күп еллар булсын, бик күп җырлар булсын. Беләсеңме, бер-беребезгә хөрмәт белән карап, бер-беребезне зурлап, мактап, бер-беребезгә кирәк булып яшәргә язсын. Туган көнең белән, юбилеең белән. Тулышкан, җитешкән җырчыга әйләнүе белән мин аны котлыйм, туган көне белән котлыйм. Сәхнә бәхете бирсен аңарга. Иң зур теләк сәламәтлек, сәхнә бәхете. Кеше буларак бик әйбәт кеше, аралашучан кеше, ярдәмчел кеше. Бик зур рәхмәт Әнвәргә. Менә быел миндә Темай фест бәйрәмен оештыргач, 7 меңләп кеше иде. Әнвәр бер сүздә каршы килмәде, килде. Рәхмәт. Сагат иртәнге эштә иң беренче ул килеп басты. Шуңа күрә без инде менә Казаннан хөрмәт итеп килдек. Аңа уңышлар телибез. Иң мөһиме аңа гаилә бәхет телибез. Әгәр гаиләдә тынычлык булса, иҗат һәр вакытта да гөрләячәк. Иң мөһиме гаиләдә сине аңлаучы кешең булсын, балалар исән сау булсын. Биткә кызылык китермәсеннәр. Әнвәрнең бүгенге көндә яраткан тамашачысы бар. Эше бар. Только вперед. Ана шул. Әнвәр, мин бит әле журналист буларак, Әнвәр минем тапшыруга интервьюга килгәне бар. Һәм мин Әнвәрне монда теге сәхнәдә сикереп йөрүчән генә түгел, аның эчке дөньясын ачкан кеше буларак шуны әйтәм, ул күп авырлыклар аша үткән кеше. Ачылып китеп сөйләде минем тапшыруда. Менә шушы авырлыкларны күрергә язмасын иде аңа тагын. Ходай аның юлын ачып җибәргән, име? Ул үзе ярган бу юлны. Ул гаиләсе белән бергә барган әлеге яктылыкка Ходай аңа якты, яхшы кешеләр генә очратып юлында алга алып барсын инде, саулык, сәламәтлек һәм иң мөһиме, минемдә күңел тынычлыгы булсын. Шул вакытта ул стадионнар да җыячак, аны яратачаклар да, җырлары да язылачак. Исән сау булыр. Киләчәктә дә зурдан-зур уңышлар телим, иҗади уңышлар һәм яңа казанышлар, яңа матур җырлар һәм инде бигрәк тә менә шушы үзенең иҗат юлын дәвам итәргә аңа телим әлбәттә ныклы корыштай сәламәтлек. Сәламәтлек ул әлбәттә җырчы өчен иң кирәк әйберләрнең берсе, чөнки нәрсә генә булса да тәнеңдә, җаныңда ниндидер бер авырлык туса, ул тавышка теге дурысча гына әйткәндә влияет. Һәм шуңа күрә сәламәт булсын һәм иҗат юлын дәвам итсен һәм тамашачыларны һәм безне дә шатландырып торсын үзенең иҗаты белән. Аңа бары тик иң изге теләкләр. Молодец. Әнвәр абый, сезгә исәнлек, шатлык, саулык, озын гомер, бәхет сезгә телибез. Сөенеш, куаныш. Алдагы көннәрдә дә шулай җырларыгыз белән сөендерергә язсын. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, бuna bir камаз чәчкә тотып чыктык сәхнәдән. Әнвәр, ничек тамашачы? Ничек концерт үтте? Канәгатьсеңме? Ой, канәгать кенә дисең, тамашачы просто ут. Мин мондыйны күп гомеремдә дә үткән елны гына без уйламаган идек, бу кандай концерт Дворец спорта уздырабыз дип. Ну уж китәрлек булды. Энергетика булды, ул просто зашкаливало. Уж китмәле. Халык ут. Без инде менә әйтәсем килә, бик зур рәхмәтем тамашачыга, менә Резидага, тамаша продюсерга генә. Без чынлап та уйламаган җирдән без эшләргә уйладык бу концертны бит. Ну үзегез күрдегез, халык инде шаудыр килде, ничә сагат, 3 сагаттан аеры перерывсыз 3 сагаттан күбрәк утырдылар. Ну, минем монда эмоциялар зашкаливает, минем әле башым эшләп бетми. Берәр атнадан гына ушка килгәч, мин аңлармын ул нәрсә булганын.
Һәм бер нинди минусы да булмады концертның. Шулаймы? Мин, если честно, минусын күрмәдем. Кеше бәлки язгач мин аңлармын. Кешеләр үзләренең тәнкыйтьләрен язырлар, Алла бирсә. Шуңа күрә, ну, барысы да яхшы. Дусларыма, артистларыма, коллегаларыма рәхмәт. Үземнең композиторларга, администраторларыма барсына бик зур рәхмәт. Ну, уш китәрлек булды. Минем әле монда эмоциям уш китәрлек. Гаиләм бит инде без ничәмә көннәр буена янып киеп әзерләндек шул концертка. Туган тел телеканалы, ул безнең иң яраткан телеканал, безне зәңгәр экраннарга чыгарган канал. Анарга да аерым рәхмәтем. Һәм сиңа, Азали җаныкай, сиңа да бик зур рәхмәт. Искиткеч тамашаның кунагы булдык без. Барлык котлауларга, иң изге теләкләргә Туган тел телеканалы һәм аның хезмәткәрләре дә ихлас кушылабыз. Әнвәр, афарин. Алда сине тагы да биегрәк үрләр көтсен. Якыннарың, дусларың, тамашачыларың белән бергә 55-кә, 85-кә, 105-кә дигән үргә дә күтәрелергә язсын.